Тукай булганда без булырбыз, Тукай булганда biz яшәрбез һәм тарих мәйданында үзебезнең сүзебезне әйтербез. Zaman şiirlerine şanlaşsa Yaşlar da var, ülken yaşlarlar da barısı da bugün şunday motor, milli mühit hükümsüremizin başkalana barısı da tuğan Türk'ünün beyram iteler. Beyram beyram indi. Әлі шегілер бәйрамы. Бұл әлек баталайы шегілі сабантойды. Сабантойында ол бізден ғұмыр-ғұмырға батал бейрам indi. Шегілі сабантойды. Бір нәрсе жүймей кебек кішілер мына ертаңа кимей барған кебек. Студентлар яшьләр күренмей. Без заманда сөз болғанда группа белән, төркем белән йөреп чыгайык. Онда менә бу Тукай һәйкәле янында анда инде өлкән язда шагыйрьләр утырайды. Анда урын юк, урын булмайды. Шул сәгать урындык төзелгән булайы. Анда өлкән язучылар утырады. Бүген бер рәт калган. Бәйрәм рухы булыр өчен Татарның дулкын булып килүе кирәк иде. Әмма Татар берәмләп кенә килгән, бөртекләп килгән Татарда өмет юк. Шуңарга бәйрәм рухы булсын өчен 10 мең, 100 мең Татар шушы мәйданга сыймаслык Татар кирәк. Бәйрәм рухы шул вакытта һәрберебезнең күңелендә булыр иде, җанында булыр иде. Бәйрәмнең дәрәҗәсе бермә-бер артыр иде. Кызганыч. Безнең туган телебез, татар теле Абдулла Тукай мәшһүр кеше, бик данлыклы, безгә бик кадерле кеше. Без инде менә Казан шәһәрендә 2007 елдан бирле яшибез. Һәм бер тапкыр да әле бу бәйрәмне калдырганыбыз юк. Яңгыр явамы, боз явамы, без һәрвакыт бу бәйрәмдә гадәттә инде гаиләбез, балалар белән йөрергә тырышабыз, ләкин менә дәресләр булу сәбәпле Тукай бәйрәмендә беренче чиратта инде менә шушы матур әдәби телебезне ишетү өчен, шигырьләр тыңлау өчен, Тукайыбызны хәтерләү өчен һәм менә татар дөньясын яраткан, татар дөньясын үстерергә, сакларга тырышкан милләттәшләребез, дусларыбыз белән шу өчен бик зур мөмкинлек. Тыңлана күңел сүзләреннән шымыр-шымыр каз тәннәре чыга. Шагыйрь шигырь сөйли, тыңланып, түз алсаң түз, шыдай алсаң шыда. Әлбәттә, күбрәк көткән инде халыкны. Чөнки Тукай сагындырды, бәйрәм сагындырды, дуслар сагындырды. Шулай да барыбер менә шушы мөхит бар, шушы дөнья бар, менә Тукай дөньясы бар. Аннары менә бит елга лауреатлар булды, игълан ителде. Аларны котларга киләбез. Дәвам итсен инде, шулай дәвам итсен. Ел саен сөйләп каралмасын, ни булуга карамасын. Иншалла, бергә булыр. Татарстанда гына түгел, бүтән кыйтгаларда, Россиядә яшәгән бүтән татар халкын түгел бәйрәм белән котлыйлар. Безнең күңелләребездә Тукай ае буларак яши. Һәм без бу айда бигрәк тә рухланып, кешеләргә, иҗат кешеләргә түгел, аеруча рухланып, халкыбыз өчен горурланып яшибез. Халыкта кешеләр дә таныш йөзләр бик күп, монда бик күрешеп тә китәбез. Аннан соң менә лауреатларда күренеп балкып алдылар. Мин инде лауреатлар өчен дә бик сөйнәм, бөтенесеннән белгән шәхесләр. Zaman çili isip kidirdi şu kanlı ağızlık. Hürlükten bizge miras bulup kalgandır o var yavuzluk. İndi küpten siyek biridir, tilsiz tişsiz kalgan ağızda. Kismesin deyip kılıç, baş eğilgen, şere kıyrık katkan tuğbızga. Büre bulup tulgan ayga karab, küpmegine ulama. Bizni indi küpten işitmiler, alarga biz haman alama.
olmazsa uzaklarım. Biz Слушай, түгел, яшьләр, татар яшьләре. Шамиля Шерифулина. Bizim kimler valla, hemalar bulacak, devamçıları икәнен Еркая. шуның içinde Вы понимаете, вот и это чувство переполняет меня, что я как будто вот... Dünyada нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Yazıcılarga, şagirlerge ihtibar bulan iki vakit var. Ул да булса безгә ажиотаж дип әйтик. Берсе аның туган тел көне булса 21 февраль, икенчесе әлбәттә безнең сөекле шагыйребез Абдулла Тукайның туган көне. Әлбәттә аның турында күп шигырьләр укырга булыр иде, ләкин сезгә берсе генә вакытта очрашу. Рифат Сәләм. Төн уртасы. Сүп шагыйрь белән. Апрельнең соңгы көннәре. Юкса күптән юк иделәр безгә Тукай әфәнденең килгәне. Ишек ачтым. Бергә каһвә эчтек. Төне буе шигырь сөйләде. Ул киткәндә бер үкенеч булып җирдә калган икән сөйгәне. Тынып калдык. Тынып торды бер мәл. Ютәлләде янә булды. Сораштырды яшьли ничек дип. Сезнең яңа гасыр буны. Шул буллашты. Юлга чыгып китте. Бер борылып бакты, түзмәде. Офуктагы алтын яктысыннан карап тора Тукай күзләре. İstediler güzel kızlar giderim, ne muhatta tuttu savarı